Люди – это те же животные, и есть закон стада. Нужно привить более 60% особей, чтобы достичь долгожданного коллективного иммунитета. Если безмозглому барану и, простите, корове уже ничего невозможно объяснить, нужно их заставить ради выживания всего стада. Этот факт подтвержден тысячелетней эволюцией Homo sapiens. Предположу, что после выборов такие решения будут приняты на федеральном законодательном уровне. Ассаламу алейкум, жамағат. Менә шушы информацияны тыңлаганнан соң, шушы мәгълүматны күргәннән соң, безнең өчен менә башка милләт кешесе ничек җаны әрнеп сөйли. Тынычлык таба алмыйм, җанымда тынычлык таба алмыйм. Ничек мөмкин шушы кадәр түбәнлеккә төшәргә, шушы меңәр ел, әллә ничә меңәр ел буе дәүләтчелеге булган, теле булган, үзенең яшәү рәвеше булган татар милләтен, шушы кадәр зур, бөек милләтне ничек мөмкин бәрәнгә санап, хайванга санап, шушыны ачык рәвештә интернет челтәренә куярга, әйтергә, үзе җитәкләгән телевидение аша ничек мөмкин шушыны әйтергә, ачыктан ачык. Бу инде милләтнең йөзенә тикерү. Кемгә хезмәт итәсең соң син? Илшат Әминов, кем сине ашата? Ничә еллар буе кем акчасына син яшисең? Да бәрәнгә әйләндерергә бик күп тырыштың инде син. 20 ел буе бик каты тырыштың инде син милләтне бәрәнгә әйләндерергә. Ләкин ялгыштың бит, балакай, ялгыштың. Булдыра алмадың, булдыра алмыйсың бит. Булдыра алсаң, милләт әллә качан инде вакцинироваться итеп беткән булыр иде. Инде акырып, җырлап, биеп, син өйрәткәнчә, син күрсәткәнчә анекдотлар сөйләп кенә дә яшәр иде. Юк бит. Һаман милләт тырыша. Башка юл белән, үз юлы белән барырга тырыша. Ата-бабаларыбыз кушкан юл белән барырга тырыша. Телебезне дә саклар өчен көрәшә, динебезне саклар өчен дә көрәшә. Үзенең кем икәнен дә онытмый. Хәзер уже үзенең кем икәнен дә аңлады. Татар үзенең бөек горур милләт икәнен, дәүләтчелегебез, нинди дәүләтчелекләребез булганлыкларында аңлады татар хәзер, үзенең кем икәнен аңлады. Юк, алтыным, син булдыра алмадың. Булдыра алмадың. Бәрәнгә чыгарырга теләдегез сез. Бик күптән теләдегез инде. 20 ел син җитәклисең бу телевидениене. Чыгара алмадың, әйләндерә алмадың бәрәнгә. Ни өчен дигәндә, син уйладың, әнә тапшырулар ясап, урамнан җыештырып кирип, җин әтрәк адәмне, җин булыр булмас, әз генә тавышы булган малай шалайны кертеп, телевидение аркылы пропагандировать итеп, көнен-төнен алардан акча җыеп, шулар хисабына байып, менә шуларны безгә тәкъдим итеп, татарга, милләткә тәкъдим итеп, менә карагыз, менә бу сез, менә бу татар, менә шушындый дип безгә тәкъдим иттең син, алтыным. Юк, җаным, юк, без андый түгел. Без татарның затлы балалары бар. Әйе, бәрәннәре дә бар. Әмма ләкин безнең күбебез әле бик затлы, акыллы, тыйнак, уңган, булган, сабыр да әле. Сабыр булмаса сине әллә качан сәнәк ишенә утыртып чырган булырлар иде инде. Сабыр, җитәкчеләребез дә сабыр. Күрәләр, сине җибәрәләр, менә син үзең бәрәнгә әйләндең инде, балакай. Сиңа тегене кушсалар, тегене эшлисең, моны кушсалар, моны эшлисең. Синең үз фикерең юк бит. Үз фикерең булып, кем икәнеңне белеп, үз милләтеңне танып, үз халкыңа син ярдәм итсәң, син үз халкыңа эшләсәң, менә бүген сиңа мондый чыгыш ясарга туры килмәс иде. Вот. Вакцинациягә килгәндә, халык ул үзе белә нишләргә икәнен. Белә, әйе, вакцинация ясаучылар булды инде. Булды, сезнең сүзләрегезгә ышанып, сезнең шикелләргә ышанып, сатып алынганнарга ышанып, сезне бит сатып алдылар. Сез бит акчага сатылган кешеләр. Милләтен дә саткан кешеләр сез, динен дә саткан кешеләр сез. Вот.
Ә бит милләт ул түгел, милләт ул сез түгел, милләт бит ул аның җанында, канында, тәнендә, геннарында утыра. Безнең борынгы бабаларыбызның уңганлыгы, булганлыгы, акылы, зихене, бөтен тарихы, дине, ғуруф гадәтләре, бөтенесе, гаделлеге, кешелеклеге, бөтенесе, иманы. Ул әле иманын сатмады, милләт үзенең иманын сатмады. Тырыштыгыз инде сатырга, саттырырга, тырыштыгыз инде, таптарга тырыштыгыз, бетерергә. Әнә карагыз, менә бу сез, менә бу татарлар дип безгә тәкъдим итәсез шундый программалар. Сез бит татарның әдәбиятын, шын сәнгатен пропагандалаган кеше түгел. Сез бит аларны ничә ел инде менә сез утырдыгыз һәм бер кайчанда сез аны пропагандаламадыгыз. Сез һәр вакыт мыскыл итеп, мәсхәрә итеп татарны күрсәттегез. Ара-тирә анда берәр килеп чыга инде шунда арасында берәр җүнлесе. Чөнки анда бит бөтенегез дә җүнсезләр түгел. Анда бит җүнлеләр дә утыра. Анда соображать иткән, акыллы, баш эшләгән кешеләр тоже утыралар анда телевидениедә дә. Шуңа күрә сез аларны увольнять итәсез, сез аларны эштән куасыз, эштән чыгарасыз, урамнан кертәсез дә тагын. Шундый әтрәк адәмнәрне аларга акча түләп, аларга эшләтәсез. Шуңа күрә әмма бөтенесе андый түгел. Алар арасында да акыллы кешеләр бар. Шуңа күрә Илшат, балакай, акылыңа кил, акылыңа кил. Мондый сүзләрне сөйләү сиңа килешми. Син тем более депутат булган кеше. Хәзер тагын барасың булыр әле. Хәзер тагын әле халык акчасына яшисың булыр. Корсак симертәсең булыр әле. Син инде күзең күрмәс булды. Чөнки корсакларыгыз сезнең каплады күзләрегезне. Шуңа күрә булай ярамый, булай ярамый. Сиңа булай килешми, балакай. Давай, акылыңа кил. Халык ул үзе белә, ясатыргамы аңа вакцинацияны, ясатмаскамы. Бәлки, менә синең шикелле кешеләр терелмәсен, яшәмәсен өчен, бәлки ул шаһид булырга да әзер, жертвага бара. Вот. Да, мин авырыйм да синең яныңа киләм. Һәм син дә авырыйсың. Ә син шикелләр кеше милләткә кирәкми? Нигә кирәк ул? Шундый эшләргә дә барырга мөмкин милләт. Менә шуңа күрә элегелектән ул шулай булды, балакай. Юк, мондый сүзне әйтмә, авызыңны ачма бүтән. Бигрәк тә әнә чит милләтләр шундук реагировать иттеләр. Шундук сине әнә сәнәккә алып күтәрделәр. Безнекеләр дәшми, аңгыра булган өчен, бәрән булган өчен, сыер булган өчен түгел. Законнарны үзегез өчен ясадыгыз. Законнар аласыз да китәсез бит сез. Халыкны обвинять итәсез бит. Әллә нинди сәбәпләр табып, әллә нинди үзегез чыгардыгыз бит ул законнарны. Үзегез өчен чыгардыгыз бит. Халык моны аңлый, халык моны белә. Шуңа күрә дәшми, вакыты җитәр. Аның бит әле үз вакыты бар, һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Моның белән син дә командовать итмисең, җитәкчеләр дә командовать итми. Моның белән командовать итә Аллаһ Тәгалә. Бер Аллаһ Тәгаләбез безнең бар. Без аңа ышанабыз, без аңа инанабыз. Ул бөтенесен үз вакытында, үз эшен эшләп, бөтенесен тәртипкә китереп бара. Иманлылар үз юлы белән, имансызларның үз юлы җәһәннәм. Шуңа күрә сез инде күптән язгы ташуда аккан пычрак су шикелле җәһәннәмгә агып барасыз. Туда и вам дорога. Иншаллах, милләт яшәр.